Assalamu alaikum, hürmetli millettaşlar. Türlü millet Tatarstan tuğanlarımız. Şın көңілден Қазақстан Татар-Башқұрт Конгресс isiminden, Қазақстан Халқы Ассамблея isiminden şın көңілден тәбриклейбіз Татарстан Сабантуйы белән. Тілейбіз нык сәламәтлек, озын бәхетле гомерләр, уңыш табышлар, куанышлар, илебездә тынычлык булсын, үзебез рәхәттә яшик. Ә хәзер сезгә Сабантуй күстәнәше. Хадигәнә минем туган җирем, искитәрлек бер ни заман. Ләкин әгәр аннан аерылсам, мин һәр вакытдан юксынам. Искә төшә иркен басулары, инеш дәрьялары, кырлары. Шунда үтте минем балачагым, шунда туды минем җырларым. Тимәләрен үнсез, барабыз, төс эшләргә бердә матур бер